Балықтымен Вера бұл, Вера. Вера. Туған күніңіз білесіздің, исәнлік саулық. Вера Павловна. Ұзақ, мағдыр яшәгіземін. Иртәдән Пелагея түти чәчәкләр һәм котлаулар кабул итте. Бу көнне авылдашлары да аны онытмаган. 90 яшьлеген ул Питрәчтә уңайлы фатирда балалары белән каршы алды. Дулкынландым инде. Дулкынландыңыз. Бөтен кешегә дә бу 90 яшь туры килмәй бит әле ул. Ул без узак яши торган нәсел. Әбиебез 96 яшькә хәтле яшәде. Әтәй 85-кә хәтле яшәде. Әнием мен яшь ярымлыкта үлгән. Әтинең апасы 100 яшьтә бергә яшәде. Туган көнегез белән сезне Нәкытларга килдек. Рәхмәт. Мәктәп әби көтәләр. Юбилее белән Пелагея Борисовнаны район башлыгы Илһам Кашапов та тәбрикләде. Ул чәчәкләр бәйләме һәм котлау адресатлары тапшырды. Юбиляр үз тормышы турында сөйләде. Чыгышы белән Пелагея Курицына Янсуар авылыннан 10 балалы гаиләдә үскән. Бөек Ватан сугышы башланган елны ул 4-нче сыйныфны тамамлаган була. Безнең колхозыбыз кичкенә, дружба колхозы дип әйтәләр иде. Борчак юлкырга кирештек сразу. Борчакны хәзер бит чабалар гына чалгы белән, ул вакытта әрәм булмасын дип чаптырмадылар, бер тегенне төшертмәделәр. Мәктәпне тамамлагач Пелагея Түти педагогик институтка укырга керә. Аннан Кибәш мәктәбенә эшкә билгелиләр аны. Кибәштә 37 ел бер урында эшләдем. 34 ел завуч булып, 3 ел гына баштан эшкә өйрәнгәнче укытучы булып эшләдем. Иптәше белән 4 бала тәрбияләп үстергәннәр. Никита Гаврилович сугыш ветераны, күптәннән мәрхүм инде. Аларның 8 оныклары һәм 14 оныкчыклары бар. Барысы да әниләренә, әбиләренә сәламәтлек һәм тыныч картлык телиләр.